Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Аснакайда укытучылар үзләренең һөнәри осталыкларын күрсәтте. Әлмәт баскетбол лигасы кунаклар кабул итте. Луч телекомпаниясе үзенең эшен дәвам итә. Әлмәт районында шәхси йорт янган. Кичә кич булган вакыйга урынында безнең төшерү төркемедә кулып кайтты. 23 январда 15 сәгать 7 минутта янгын сүндерү үзәк пунктына Түбән Мактаманың Объездной урамында шәхси йорт януы турында хәбәр килә. 9 минуттан соң янгын сүндерүчеләрнең беренче бүлекчәләре урынга килеп тә җитә. К ликвидации последствий пожара привлекалось от МЧС 24 человека, 5 единиц техники. В результате пожара сгорел дом. Общая площадь пожара составила 80 квадратных метров. Янгын вакытында өйдә бала белән хуҗабикә генә була. Во времени не помню, во сколько мне жена позвонила. Звонил, что просто горим там, и спросил, что делать. Я уж по технике безопасности сказал, что выключила свет, там вырубила этот и узнал, какого типа характера сгорания уж. Потому что понял, что тушить она не сможет, лучше, небезопасно, потому что свет не отключился, могло замыкание пройти, водой брызгать тоже нельзя. Сказал, бери ребенка и выбегай. Сайфетдиновлар гаиләсенең 3 бәлик булмаган баласы бар. Бәхеткә алар барысы да исән-сау, бүген туганнарында яши. Хотел сказать спасибо соседям, друзьям. Много людей помогли, очень первые минуты. Всем обеспечили, одежда есть, еда есть, у всех все нормально, хорошо. Еще раз хочу сказать большое спасибо всем уж за то, что помогли. Хорошие люди есть, оказывается, у нас в наших краях и в республике, даже со всей республики помогают. Оля Байрамалова, Вероника Рябова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Азнакай районында 23-24 гыйнварда ел укытучысы 2023 бөтен Россия конкурсының зона этабы һәм иң яхшы татар теле укытучысы 2023 республика конкурсы узды. Биредә Көньяк Көнчыгыш регионының 6 районыннан 23 иң яхшы педагог үзләренең һөнәри осталыкларын күрсәтте. Асларны сызган сүзләргә карыйбыз. Әлеге сүзләр укучылар нинди сүз төркеменә карый? Килешәсезме? Бик яхшы. Рәхмәт укучылар. Димәк, без нинди тема узабыз? Фигыль. Анда Азнакай, Әлмәт, Бөгелмә, Лениногорский, Ютазы, Баулы районнарынан җыйналган укытучылар көч сынашты. Конкурс түбәндәге сынаулар буенча узды. Дәрес үткәрү һәм аны анализлау, шулай ук педагогның мастер-классы. Жюри составында Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгы, Мәгарифне үстерү институты, Казан педагогика көллияте вәкилләре, узган еллар конкурсларында җиңүче укытучылар бар иде. Гомумән алганда безнең әлеге Россия күләм иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысының зона этабы уза. Һәм инде ул Азнакай җирлегендә узуы берникадәр символик мәгънәгә ия, чөнки ул республикабызның иң югары ноктасында урнашкан һәм инде без укытучыларыбызны да үгетлибез менә шушы биеклеккә күтәрелергә. Әлеге бәйгене без әлбәттә бәйге буларак кына түгел, тәҗрибә уртаклашу буларак та кабул итәбез һәм инде укытучыларга да шуны бирергә тырышабыз. Азнакайлыларга зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Шундый җылы безне каршы алган өчен. Укучылары акыллы, тәрбияле, итәгатьле балалар, андый балалар белән эшләүебезгә бик рәхәт. Иң яхшы татар теле укытучысы бәйгесенең муниципаль этабында җиңеп, бүген менә төбәк ара этабында катнаша. Бу конкурс безнең өчен зур тәҗрибә мәктәбе. Без монда башка районнардан килгән укытучылар белән аралашып, үзара тәҗрибә уртаклашабыз һәм бу бик мөһим. Безнең өчен улдагы эш юнәлешебездә давамында күп тәҗрибә җыю. 2 көнгә сузылган бәйге катнашучылар өчен дә, җанатарлар өчен дә авыр сынаулар, дулкынлану, киеренке көрәш белән узды. Когда по катушке течет ток, то мы получаем магнит. Хорошо, ребят, значит, с помощью электричества и катушки мы можем получить магнит. Конкурс талантларны һәм осталыкны күрсәтергә, иҗади потенциалны ачарга, башка укытучылар белән тәҗрибә уртаклашырга да мөмкинлек бирде. Ибрагимов Рияз Анисович. Богачева Анастасия Ивановна.
Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт баскетбол лигасының 11-нче чемпионатының масштаблы ачылышы узды. Шуңа истәп спортчыларга уникаль ысталык дәресләр күрсәтелде. Рәдифә Нигъманова дәвам итә. Казанның Уникс баскетбол командасының иң яхшы уенчыларыннан мастер-класс Әлмәт спортчыларына алга таба үсәргә яңа мөмкинлек. Шуңа күрә чемпионатта катнашучылар очрашуга зур өметләр белән килгән. Әлмәт баскетбол лигасы җитәкчесе, ярышларның баш хөкемдары Александр Кучмаров сүзләренчә, бу безнең спортчылар өчен тансык вакыйга. Чөнки исемнәре дөнья күләм билгеле спортчыларның чемпионат тарихында Әлмәткә килгәннәре булмаган. Шуның белән бу очрашу аеруча кадерле һәм истәлекле ди ул. У нас с Альметьевска был один баскетболист, который играл за Уникс, за Уникс Дюбл, и потом перешел в команду Химки. Влад Норкин, 94-го года рождения. Вот. И, возможно, данными мастер-классами дети будут заряжаться, и кто-то, возможно, потом пробьется дальше. Колабызда баскетбол лигасы барлыкка килеп эшли башлауына 11-нче ел киткән. Татарстан Республикасы баскетбол федерациясе президенты Богдан Богачев үз чыгышында белдергәнчә, спортчылар өметле күренә. Мондый нәтиҗәле эштә Татнефть хәйрия фондының да өлеше зур. Төбәктәге чемпионатта фонд ярдәмендә мөмкин булды. Я надеюсь, что все вместе мы будем продолжать развивать лучшую игру с мячом. Спасибо всем. Нефть институты яңа спорт кампусында барган бу чемпионат 11-нче. Беренче булып баскетбол майданчыгына элеккеге Суперлига финалистлары чыкты. Ачылу матчы Стихия, Лениногорск шәһәре һәм Атлант Чаллы командалары арасында узды һәм беренче команданың җиңүе белән тәмамланды. Чемпионат политехник техникумының спорт залында студентлар командалары арасында уеннар белән дәвам итте. Рәдифә Нигъманова, Диана Юдина, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Киров өлкәсендә кышкы триатлон буенча Россия чемпионаты һәм беренчелеге узды. Әлмәт спортчысы Ксения Скворцова шәхси гонкада көмеш призер булды. Россия чемпионаты кысаларында узган эстафетада Татарстан командасы мактаулы 3нче урынны яулады. Спортчы триатлон буенча тренер Василий Васильев та шөгыльләнә. Шимбә шулай ук грек-рим көрәше буенча узган Идел буе федераль округы беренчелеге дә тәмамланды. Ульяновск шәһәрендә 18 яшькәчә егетләрне җыйган ярышларда 309 спортчы катнаша. 14 округданын яклаучылар арасында колабыз спортчылары да була. Олимпия резервындагы спорт мәктәбе көрәшчесе Ралиф Галиев 52 кеше катнашкан авырлык категориясендә мактаулы 3нче урынны яулый. Данил Корнилов, Эдуард Гаджиев һәм Эдуард Джанвилянда шөгыльләнүче Әлмәтле грек-рим стиле көрәшчесе Ралиф Галиев Самара шәһәрендә ил беренчелегендә катнашып, келәмдә үз осталыгын күрсәтәчәк. Олимпия резервындагы спорт мәктәбенең ирекле көрәш бүлегендә шөгыльләнүче спортчылар шимбә Татарстан беренчелегеннән 4 медаль белән кайттылар. Мамадышта 21 яшькәчә юниорлар арасында узган республика ярышларының бронза призеры Эльнар Айвазов. Яхшы нәтиҗәгә ирешүчеләр арасында Рания Гордеева, республика беренчелеге җиңүчеләре Элина Хакимова һәм Дарина Сабитова. Безнең Луч телекомпаниясе беренче шәһәр телевидениесе 32 ел эшләү дәверендә ул тамашачыларыбызны яңалыклар белән таныштыра, күңел ачу программаларын күрсәтә һәм төрле фильмнар, туры эфирлар, спорт дөньясының әһәмиятле чараларын онлайн режимда карау мөмкинлеген бүләк итә. Безнең телекомпания шулай ук кунаклар да кабул итә. Эш серләре белән бүлешүче тәмле телле хезмәткәрләре белән дә горурлана. Нәк корреспондентлар һәм операторларның коллектив эше нәтиҗәсендә шәһәребез һәм районыбыз халкы төрле өлкәләрдә барган чаралар һәм яңалыклар турында белә. Безнең телекомпанияга килеп керү белән беренче катның йөзек кашы булган иң беренче ишек Татар редакциясе. Аның редакторы Рәдифә Нигъманова Луч кунакларының күңеленә хуш килгән хезмәткәрләрнең берсе булды. Укучылар 20 еллык тәҗрибәсе булган сүз һәм каләм остасы Рәдифә Нигъмановага кызыксындырган сорауларын бирде. Ихлас җаваплар да ишетә алды. Вот так потихоньку. Зато я теперь журналист очень востребованный, пишущий, работающий на 2 языках. Телевидение бердәм команда эше, эфирга чыгучы продуктлар, алып баручылар, корреспондентлар, операторлар, монтажерлар һәм техник белгечләрнең бер организм буларак әзерләгән хезмәт җимешләре. Общаться, дружить очень помогает нам. Колабызның 23-нче мәктәбенең 6-нчы сыйныф укучылары Луч телекомпаниясе Әлмәт һәм Әлмәт районы тормышындагы фактларны һәм вакыйгаларны яктырту, телевизион программалар, фильмнар һәм реклама җитештерү белән шөгыльләнгәнен белде.
Здравствуйте, в студии Агдалия Садарова с прогнозом погоды на завтра. Яшь кунакларыбыз үзләрен һава торышын алып баруда сынап карады. Кайбер укучылар тавышта яздырды. Төп студияның яңалыклар стеле артына да утырды. Очень интересно было участвовать, вести погоду, новости. Очень увлекательно было. Это, мне кажется, очень сложно, потому что одно слово может просто сломать все и придется заново все делать. Мне очень понравилось, и я увидела, какая у вас дружная команда. Бүгінгі шулар еді Милла Сәнгалиева һәм монтаж операторы Алия Бәйрамалова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.